Ландышы рәхимет тапшыруыбызны башлап җибәрик. Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Саулармысыз, хөрмәтлеләребез. Язны хәтерләткән кышның бер көнендә сезне манзара тапшыруының иҗат төркеме алып баручылары Ландыш Хөсәйнов белән Алмаз Гәрәев сәламлый. Иң мөһиме кәефләр язгы, күңелләрдә кояш булсын. Ә без бүгенге тапшыруның кунакларын барлык. Татар табыны бәйгесенең гран-при иясе Зөһрә Вәлиуллина белән Бөтен дөнья татар конгрессының баш референты Энҗе Шәйхетдинова киләчәкләр. Бер яшьлек Шаян ТВ райондагы тамашачылары белән таныша. Бу хакта бүген үзләре сөйләрләр. Татар егете, татар кызы бәйгесе җиңүчеләрен дә көтәбез. Дәрья сәхифәсе чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез белән очраштырыр. Аны хезмәттәшебез Ләйсән Хөснуллин алып бара. Алпар төбәге 3 авылның бай тарихын туплаган шул исемдәге китап дөнья күрде. Аны тәкъдим итү кичәсеннән безнең репортаж. Казанның Нагорный бистәсендә яшәүче гасыр яшьтәше Әминә Хәернәсова белән хәбәрчебез Раил Сәдретдинов очрашып кайтты. Аш-су ustaсы Резидә Хөсәйнова эремчекле кекс ясарга өйрәтер. Кулларыннан гөлләр тама диләр аның кебекләргә. Замандашыбыз кул ustaсы Гөлинә Гыбайдуллина белән таныштырырбыз. Тауга карап тау булып булмыйдылар. Бүген 11 декабрьдә Халыкара таулар көне билгеләп үтелә. Тау булмаса да, ләкин омтылырга кирәк ди. Халыкара таулар көнен билгеләп узу турындагы карарны Берләшкән Милләтләр оешмасы тарафыннан 2003 елда кабул итәләр. Максаты таулы районнарда яшәүчеләргә тереклек дөньясына игътибар итү. 7 бейеклек проекты дөньяның төрле континентларында урнашкан иң бийек тауларны үз иченә ала. Һәрбер альпинист аларны буйсындыруны максат итеп куя. Эверест, ягъни Джамалунгма тауы, әлеге 7 тау арасында иң катлаулы маршруты белән аерылып тора. Эверест тауы ул гомумән бөтен дөньяда билгеле тауларның берсе булып санала, чөнки ул дөньяның иң югары географик нуктасы булып санала. Аның бийеклеге 8848 метр, икенче атамасы Джамалунгма. Джамалунгмада климатта бик кырыс, җирнең тизлеге секундына 55 метрга җитә, ә температура 60 градуска кадәр төшә. Икенче бийеклек Көньяк Американың Аконкагуа тауы. Иң югары ноктасы 6962 метрны тәшкил итә. Иң беренче тапкыр аңа Англиялы Эдвард Фицджеральд 1897 елда менә. Маккинли Американың 25-нче президенты хөрмәтенә атланган әлеге тау Төньяк Америкада урнашкан. Маккинли ул Төньяк Американың иң бийек нуктасы булып санала. Аляска ярымутравының көньягында Кордильер тауларының иң төньяк нуктасының берсендә урнашкан. Һәм әйтеп киткәнемчә, элек Россия империясының иң бийек нуктасы булып саналган. Һәм хәзер ул Маккинли милли паркында урнашкан табигый системаның бер төп элементы булып санала. Килиманджаро Африканың иң югары ноктасы. Иң бийек урыны 5891 метрны тәшкил итә. Иң беренче тапкыр аңа 1889 елда Ганс Майер исемле кеше менә. Бүген дә ул альпинистларны җәлеп итүче кызыклы тауларның берсе. Һәм Африкада урнашкан бердән-бер тау ледниге, тау кар системасы ул Килиманджарода урнашкан. Һәм монда шулай ук экваториаль климат һәм экваториаль климат тауга менү белән ул үзгәрә башлый һәм экваториаль климаттан кырыс тундра климатларына хәтта үзгәрүчән булырга мөмкин. Һәм шуның белән ул бик катлаулы булып санала. 5-нче бийеклек Россиядә гына түгел, Европада да иң зурысы булган Эльбрус тауы. Һәм аның бийеклеге якынча 6000 метр. Һәм монда да иң катлаулы маршрутларның берсе булып санала Эльбрус тауы. Чөнки Эльбруска менгәнче Кавказ тауларының бик күп кенә кечерәк нукталарны узарга кирәк. 6-нчы бийеклек Винсон массивы Антарктидада. Аны 1957 елда Америка шучылары ача. Һәм ниһаять 7 бийеклекнең 7-нче ноктасы ул Карстенс пирамидасы. Пирамида Карстенсы ул Голландияның
география галиме Ян Карстенс исеменә бәйләнеп аталган инде һәм бу тау Яңа Гвинея утравында урнашкан һәм гомумән үзенең пирамидаль формасы аркасында аңа шундый исем кушканнар инде, Карстенс пирамидасы дип аталган. Һәм хәзер ул Индонезия дәүләте составында һәм официаль атамасының Джайя тауы дип атала. Бу авылның 370 еллык тарихы бар. Сүзебез Әлки районының Алпар авылы хакында. Элек 5 мәчетле, 5 тегермәнле булган бу авылның тарихын барларга шактый зур тырышлык кирәк булган. Алпар төбәге китабы берничә авыл турында мәгълүматларны туплаган зур басма. Бирегә барлыгы 300-гә якын гаилә тарихы кертелгән ди китапны төзүчеләр. Шаулап, гөрләп яши Алпар халкы. Бу көннәрдә генә Алпар төбәге дип исемләнгән тәүге китап дөнья күрде. Анда Алпар, Яңакамка, Мулла авыллары турында язылган бай мәгълүматлар тупланган. Әлегә хәтле авылга без инде 370 кенә ел дигәнек. Аннан да артып булып чыкты. Безнең оныклар бу авыл тарихын белеп калсыннар дип һәм улы кешеләр дә шул китапны үзләре кулы белән тотып, укып һәм китапның дәвамы булып, яшь буыннар да бу китапны дәвам иттереп язып барсыннар дип. Алпар төбәге элек-электән танылган һәм данлыклы булган, бик күп гыйлемле, укымышлы шәхесләр чыкканнан, һәр вакытта да дин тотканнар. Нинди генә авырлыклар килсә дә рухы сынмаган, бары тик алга омтылганнар. Үзебезнең тарихны белергә тиешбез. Каян чыкканбыз, кем балалары, безнең әби-байлар нәрсә белән шөгыльләнәләр. Бу җирдә элек нинди тормыш барган, шуннан чыккан кешеләрнең нәсел тарихын өйрәнергә, шуларга бер төрле бәя бирергә, тагын да шушы балаларның бабалары 7 буынга кадәр кемнәр монда яшәгән булган, шуларга үзләренең нәсел агачларын яңартырга бер төрле тәргеш булды дип уйлыйм мин. Шулай булга тиеш тә инде ул үзенең үткәнен белмәгәннең киләчәге юк дип әйтә татар кешеләрендә. Без төбәннән тамырдан күтәрелгән халык. 3 мәртәбә авылларыбыз, мәчетләребез янып беткән. 3 мәртәбә яңадан төзелгән. Авыл таралмаган, тик зурайган. Шундый зур тырышлыклардан соң, менә фикер алучылардан соң, менә шушы Алпар төбәге дигән китап чыкты. Моңа бөтен кеше шат. Шуны чыгаруга булышучылар, чыгаручыларга бөтенесенә дә олы рәхмәт. Авыл тарихын өйрәнү, авыл тарихын җыю, искиткеч зур эш. Авылның 100 еллык анда тарихы ул инде безнең бабаларыбыз белән бергә бакыйлыкка күчкән иде. Хәзер менә шуларны яңартып, яңадан яңаларын өйрәнеп, менә шушы олы хезмәтне башкарып чыктылар. Зур тарихлы Алпар халкы затлы токым, сибелгән ул яшәр өчен бар тарафка. Куәтлала көндек каны тамган җирдән яшәү көче мәңге сүнмәс бу халыкта дип яза Рәис Зиятов. Оргкомитет менә без авыл җирлеге буенча мәктәп хезмәткәрләре, музее, шулай инде халык үзе дә актив булды. Алпар бабай нәкъ менә шушы Чирмешән елгасы янына килеп урнаша. Ә инде алпарлылар аның якты истәлегенә шушы ташны куялар. Бүгенге көндә авыл гөрләп яши, матур яши. Тауларга менеп, Әлки районнарын урап, яңадан Казанга кайтыйк. Университетта укыган елларында остазлары аңа «Синдә фән өчен бөтен мөмкинлекләр бар, син шуның өчен тугансың» диләр. Һәм ул дөрестән дә гомерен фәнгә багышлый. Мәркәзебездә күренекле әдәбият галиме Хатип ага Минигуловның юбилей кичәсе узды. Филология фәннәре докторы, профессор турында хезмәттәшләре, укучылары бик күп җылы фикерләрен җиткерделәр. Булай дип әйттеләр инде. Хатип абый, сезнең бик күпкә китте бит инде юбилейлар. Инде майда бит инде сезнең юбилейларыгыз булды. Бу бит инде Хатип Минигулов елы була. Шуннан бит уйлап куйдым да, шуннан да юбилей күп кирәк китте. Хатип Юсуф улы Миңнигулов күп булмый. Ул шаян, юмартлыгы белән күпләрнең мәхәббәтен яулаган.
киң җәмгыятьчелеккә, аеруча үзенең дәреслек хрестоматияләре белән мәгълүм шәхес. Хатиба минем өчен ул кеше буларак аның гаять үзенчәлекле сыйфатларын мин бик тә якын итәм. Ул бик ягымлы, кешелекле, итәгатьле. Мин аның кемгәдер ямьсез сүз әйтүен, ачуланганын белмим диярлек. Ул үзенең фикерен хәтта ачуланган вакытта да кешенең кеше икәнлеген яклап, саклап әйтә белә, итәгатьле итеп әйтә белә. Татарлар яши торган нинди генә почмакка барсаң да, нинди генә татар кыюсына үзенең иҗаты, үзенең эше белән ниндидер тамчы су сала торган кешедән сорыйсың икән, бит син кем шәкерте, кем укытучысы дип. Аның күбесе әйтә, мин шушы Хатип Миңнугуловлар мәктәбе бетергән кеше дип. Якташлар гына түгел, әле фикердәшләр дә, дуслар да, ул гына да түгел, безнең авыллар арасы 2 генә километр, минем әтием эшләгән мәктәп директоры булып, ул минем әтинең укучысы да. Минем азмы күпме уңышларым бар икән, шушы Рәмзия ханымга үземнең менә шушыннан фәлән ел буе торган кызымның, улымның әнисенә мин бурычлы. Тулы вакытка ия булып булмый инде ул. Тулы вакытка ия булсаң, ул инде теге алда яшәргә өмет калмый. Ну, теге русның бер сүзе бар, теге относительно татарча нисбәтле вакытка ия. Чөнки мин әле менә шушыннан инде төрле авыр тормышта яшәп, шушыннан төрле кыенлыклар, ятимлектә инде 80 яшын тутырдым. Бу үзе зур бәхет. Ходай Тәгаләгә аннан әти-әниләремә рәхмәтлем. Аннан хәзер минем менә 50 елдан артык, 55 ел булды буга инде җәмәгатем. Ул исән-сау. Аннан 2 балам бар. Менә шушылар. Аннан әле хәзер ни булса да азгана булса да шушы яраткан эшемдә эшләп торам. Бу инде менә үзенә күрә бәхет. Аннан тыштагын бер як бар инде. Менә хәзер син язган әйберләрен, укыган әйберләреңне хәзер кеше аңа игътибар итә. Азмы күпме алар халкыма, милләтемә файда китерә. Бәхете дә шунда бит аның. Күпме дуслар янында, халыкка кирәклеге белән кадерле ул. Галимнәр хатын-кызларның узын гомерле булу сырын ачыклаган алар. Шулай шул нишләптер сез озакрак яшисез? Сәбәбе юмор хисле булуда икән. Әлеге гипотеза фактлар белән дә расланган. Тикшеренүдә 53 мең гүзәл зат катнашканлыгы билгеле. Нәтиҗәдә шаян сүзле ханымнарның йөрәк кан тамырлары авыруларыннан 74%-ка кимрәк авыру ачыкланган. Димәк, ул юмор хисле булу иратларга гомумән тәэсир итми. Файдалы түгел булып чыгадыр инде бәлки. Элек белгечләр озын гомерле булуның сире зур матур гаиләдә яшәү дигән иде. Күп аралашу кешегә уңай тәэсир итә. Аралашырга яратучыларның озак гомер итүе дә шуның белән бәйле дип карала. Моны Экстерск университеты галимнәре ачыклаган. Киләсе видеоязмабызның герое 100 яшьлек Әминә апа Хәйрнасова. Айрылы балар еракка киттеләр киң булганнан, яиркәм синне теле. Әминә Хәйрнасовага 100 яшь. Безнең ул сугыш чорының ялкынлы маршларын җырлап каршылды. Без аңа бик озак, күзләр генә тимәсен дип сокланып карап тордык. Әле күңеле көр, хәтере яхшы Әминә бинең. Бер заводта эшләдем, бик нык эшләдем мин. Анда мин бөтен ирләрне алыштыра идем. Ирләр эшли алмаганнарны эшли идем. Пурк тутыра торган яшекне эшли торган станокта эшләдем. Анда әле ирләрдә эшләми иде. Башым бөтенсендә эшләдем. Не кадәр анда станок бар, басында эшләдем.
Аның яшьлеге дәһшәтле Бөек Ватан сугышы елларына туры килә. Җиңүнең 75-нче язын каршы алырга әзерләнгәндә, шул вакыттагы күргәннәр искә төшә. Стратегик мөһим объектта, дары заводында көнне-төнгә ялгап эшләгән чаклар. Әминә апа бу заводка үзенең 40 ел гомерен багышлый. Аннан соң 3нче икмәк пешерү заводында эшли, компрессорлар заводында эшләп лаеклы ялга чыга. Хезмәт ветераны дигән мактаулы исемгә лаек. Бик күп медальләр белән бүләкләнә. 100 яшы тулган көнне Россия президенты Владимир Путин котлавын ала. Әти безнең иртә үлде. Безнең әти 9 яшькә кечерәк иде әнидән. Әни бик яратышлар иде. Әни кияүгә чыкканда кечерәк яшькә чыгам диде. Нигә шулай? Ну, ирләр иртә үлә алар. Шуның өчен бергә картлыкны. Ну, әти безнең әтинең гомере кыска булды. 45 яшендә аварияга эләкте дә үлде. Кияүгә чыкмады. Үз йорты менә әни агач йортта яши. Үзенең агач йортында. Менә апа туганда шул йортны өмәйттереп тизегәннәр иде бу йортны. Әни абой да монда ясатмый. Менә шул сулыш салырга бирә йорт инде әнигә. Тумышы белән Петреш районы Күн авылыннан Әминә апа. Атасы Сәйфетдин шул авылның имамы була. Әминә Хәернасова күренекле революционер, журналист Михаил Конов нәселеннән. Кияүгә чыкканнан бирле Нагорный бистәсендә тормыш иптәше Хәбибулла агай белән бергә салган агач йортта яши Әминә апа. Гомере буена киң күңелле, туган җанлы була. 100 яшькә җитүнең сәбәбе дә шулдыр. Бүген ул улы Фәрид һәм килене Фина тәрбиясендә яши. В основном безне әниебез институтка урнаштырды. Бөтенебезне укытты, тырышты инде. Эш баланы аякка бастырды, карадан итте. Без бөтенебез укып, нитеп бетердек, тыңладык. Бик дружно тордык инде, нитеп. Бер-беребезне поддерживать итеп. Внимание кирәк инде аңарга да шулай ук ничек балаларга, менә кичкенә балаларга, внукларга ничек внимание бирәбез. Әнигә дә шундый ук внимание инде. Аның янына әзрәк кенә керми торсаң, нитә башлый инде, как балалар кебек. Шулай инде. Хәтере бар, сөйли әле. Хәтере бар, сөйли, ну саташып китә инде, ну алай юк ни түгел, бөтен нәрсәне хәтерли. Бөтен әйберне белә. Үзе урамнарга чыга, үзе киенә, үзе йөри, шәйләр ясап эчәле үзе. Аллага шөкер. Бүген бишыныгы 7 турыны оныкларының балаларын сөя Әминә апа. Артта бер гасырлык гомер узылган. Нәкъ җырдагыча, алда гомере бардыр барын сагындыра узганы. Шыннан да 100 яшьлек Әминә апаны күреп сыкландык, күз тимәсен, һәм үземнең дә 100 яшьлек әби белән аралашкан бар иде. Ул мине капка төбенә кайтып туктагач, машинадан төшкәндә саубулашканда булай ди: "Энем, Алла бирсә, 3 айдан 101 яшьлек туган көнне үткәрергә җыенам. Исән булсаң килерсең, шакырам" дип озатып калган иде. Субханалла, 102 яшенә хәтлек яшәде. Субханалла. Озак яшәүнең тагын бер сере яраткан эшең булу, күңелгә хуш килгән эш белән шөгыльләнү икән. Оста куллы Гөлинә Гыбайдуллина белән танышыйк. Ул мозаика җыю белән шөгыльләнә. Кулларыннан гөлләр тамадылар аның кебекләргә. Апас районы Багыш авылында яшәүче Гөлинә ханым нәкъ шундыйлардан. Шигырьгә дә яратырым, русча да шигерим, татарча да. Мондыйларны да укыганнан угында үзем тегәдерим бөтен әйберләрне. Яшь вакытта безнең кызларга күлмәкләрне тегеп киертәдерим. Ул вакытта әйбер юк, кызлар үскәндә инде алысына 46 яшь, кичкенәсенә 42 яшь. Шуннан килгән инде ул. Гомер буе мин мелочный эштә эшләдем, монтажница булып эшләдем 12 ел. Онда да инде шул элементлар җыйдык шундый кичкенәләрне. Лаеклы ялга чыккач, хәзер күбрәк вакытын туган авылында үткәрә ул. Бакчасында ниләр генә үстерми, күп итеп кош-корт асрый. Һәм шул арада вакыт табып үзенең яраткан эшенә тотына. Телевизор карарга яратмыйм, мозаика җыярга тотынсам, туктый алмыйм. Эшнең нәтиҗәсен тизрәк күрәсе килә ди. Мин шунда кирип китәм, эшендә. Шулай эшләп утырам. Бөтен нәрсә ынтыла. Бөтен ниләргә нервларга файдалы. Куллар эшли, кул белән эшлисең, алар белән дә эшләгәчтен бик җиңел. Күзлегеңне киясең дә утырасың, булай гына начар, хәзер күзләреңдә әзрәк нитә башлады. Шулар белән утырып торам инде менә. Үземә бер шыгыр инде, шыгыр. Кыш көне инде чаңгы шуабыз күп иттереп, урамда иртә кичә чаңгыга чыгып керәм, шунда 2 километр. Җәй вакча, кышкырт. Үртәкләр казлар асрадым инде күп иттереп, 30 казыя, 40 лабырдек. Шибиләр 150, шулай иттереп шулар белән мәшәкатьләнеп җатам.
Уртача зурлыктагы бер картинаны җыю өчен 2 атна тирәсе вакыт кирәк. Әле туган көненә аныклары бүләк әзерләгәннәр, заказ белән гаилә фотосурәтен ясатканнар. Хәзер аны җыя башлаган. Теләге булган һәркемне өйрәтәм, тик сабырлыклар гына җитсен ди ул. Ничек инде менә түземлелек кирәк инде. Озак иттереп утырырга. Утыра алмыйлар бит. 1 сәгатьтә утырып тора алмыйбыз ди. Мин инде утырсам 4 сәгатьтә утырам. Лишь вакыт булса, утырам шуның эченә кереп. Галина апа җыйган картиналар йорт диварларын бизи һәм ул аларны рәхәтләнеп дусларына, якыннарына бүләк итә. Аларны кулда гына күтәреп йөрткәннәр, урынны һәр вакыт түрдән биргәннәр. Алар һәрбер мәҗлеснең һәрбер вакыйганың йөзек кашы булганнар. Сүзебез гармунчылар турында бара. Чыннан да, халкыбызны гармуннардан башка күз алдына да китереп булмый. Татар халкы үз итә гармунны. Гадәттә, күңелле чиста, моңлы кеше генә гармун уйнарга өйрәнә ала диләр. Бу сүзләрдә берникадәр хаклык та бардыр. Чөнки уен коралларында уйнарга өйрәнү өчен теләк кенә түгел, сабырлык, ихтыяр кеше үҗәтлек тә кирәк. Ни хикмәт, күпләргә бу талантны Аллаһ Тәгалә үзе бирә. 20 елдан артык шәһәребездә татар гармоны дигән ансамбль эшләп килә. Шәһәребездәге бик күп бәйрәм чараларында аларны көтеп алалар. Уйнагыз гармоннарда, чыгабыз, уйныйбыз. Концертларга чакыралар, барабыз, уйныйбыз. Концертларны нәшибез. Үзебез концерт куябыз, әкренләп киләләр, тыңлыйбыз. Җырлый беләсеңме, бии беләсеңме, сөйли беләсеңме? Барысын да сөйлибез. Алланың биргәненә шөкранә, җаңалык килгән кешеләребез дә бар безнең. Җырлыйлар, бик молодцы. Мин бик шат аңа. Фәрит абый Хусейнов төрле ансамбльләрдә уйный. Гармунны кулына 5 яшендә ала. Шуннан бирле аерылмый. Инде сорыйлар кайчагында нәрсә бетердең абый? Мотор уйныйсың дип тә әйтүчләр бар. Мен консерватория бетердем. Ниндине? Мен банныйны. Нинди консерватория булды? Мен мунча, кара мунчаныкы. Менә шунда өйрәнгән малайлар инде без менә уйнап йөрибез хәзер бөтенебез дә шунда. Менә исән саугына тагын уйнарга язсын. Әлеге ансамбль атнага 2 тапкыр җыелыша. Биргә шатланып бер-беребезне сагынышып киләбез. Утырып шәйләп тә алабыз диләр. Бу бик шундый дәрәҗәле ансамбль, татар гармоннары, Урманай вокаль ансамбле. Алар безнең Залесный мәдәният үзәгенең шундый бер данлыклы коллектив, ягъни Урман арты инде мәдәният үзәге. Һәм бу елларда бара шундый махсус программа шәһәрдә, жизнелюб яки яшәү дәрте программасы. Һәм бу программа буенча без инде тырышабыз аларга һәрбер чарадаларны катнаштырырга, бөтен концертларны алар бизиләр. Һәм ай сайын бу коллектив үзләренең концертларын уздыралар. Гармунчы егетләр янында җырчы кызлар да булырга тиеш дип, Урманай ансамблендә оештырып җибәргәннәр. Хәзер барлык бәйрәмнәрдә дә бергә чыгыш ясыйлар икән. Менә шулай бергә кушылып, бер гаилә булып яшибез хәзер. Алар безне без бер-беребезне тулыландырабыз хәзер. Аларга җырчылар кирәк, безгә гармунчылар кирәк. Яшь булып калуның сыры шул инде. Бер туктамый йөрергә кирәк, эшләргә кирәк, җырларга, биергә. Үзеңә ул менә яшәр өчен көч бирә. Менә шушында барам әле дип, диванда ятырга туры килә бит. Чабасың, авыр булса да. Бик яратып йөрим, монда барса да күптән йөриләр. Менә монда килгән саен коллектив шундай әйбәт, үз өемә, үз авылыма кайткан кебек булам. Шуңа күрә менә әйтәләр бит, җыр яшәтә диләр, җыр яшәртә диләр. Дилүс абыйга, Тимур Зариковичка, директорга бик зур рәхмәт. Мине шушындай җибәргәнгә, шундый яхшы коллектив. Менә яшәгән саен яшисе килә. Әлдә җырлап җирим, җырларга бик яратам. Мине халык ярата, мин шуңа күрә киләм җырларга. Халык ярата. Халык яратмаса, мин җырламас идем.
Кеше ките, жыры кала диләр. Легендар җырчыбыз Әлфия Авзалова да инде арабызда булмаса да, аның җырлары мәңгелек. Улуг шәхесләребезнең исемнәрен мәңгеләштерү буенча республикада даими эш алып барыла. Бу шимбәдә биек җырчының туган ягы Татарстан Республикасының Актаныш районында аның беренче музее ачылды. Аны хәбәрчеләр бездә күреп кайтты. Үзенең әтиянең Актанышта туып үскәнгә күрә, әлеге хәбәр икеләтә сөйнешле, йөрәккә май булып ята. Музейны менә шулай Әлфия апаның җырларын җырлап ачалар. Ул Актанышның сәләтле балалар өчен булган Татар гуманитар гимназиясендә эшләячәк. Музейны ачу теләге мондагы укучылардан башланган. Музей оештыру инициативасы белән чыккач, ата-аналар бик хуплап алды. Һәм Әлфия Авзалованың без шуның белән дә бәхетле әле. Әлфия Авзалованы күргән укучыларыбызның якыннары бар. Һәм алар әйберләрен алып киләр, видео язмаларын алып киләр. Музейда җырчының шәхси әйберләре, киемнәре, грамм-пластинкалар урын алган. Фотолар, урнаштырылган видеоэкран шул чорга алып кайта. Монысы Казан утлары ансамбле җитәкчесе, гомере буе Әлфия Авзалова белән эшләгән Кәрим Габидуллинның гитарасы. Музейда тагын бер заманча пишмак биредә, интерактив тактада караоке җырларга була. Тик бартик Әлфия апаның җырларын ак чәчәкләр, җидегән чишмә, картая мени соң йөрәк. Әлфия Авзалованың җырларын гына түгел, аның иҗат иткән юлын укый һәм күрә алабыз. Бу җырны отып алуның иң уңайлы сулы. Музейның гимназияда урнашуы нык отышлы диләр оештыручылар. Бирдә дәресләр уздыру планлаштырыла. Әлфия апабызга беренче музейны ачарга без җыйналдык бу 10 көндә. Һәм аның ачылган урыны да Татар гуманитар гимназиясында. Анда бит Актаныштан гына түгел, Рәсәйнең күп регионнарыннан укырга килгән балалар, алар киләләр монда татар теле белән танышырга дип, өйрәнергә дип, аның шәхесләрен өйрәнергә дип. Ничек бушы гимназиядә дә булмаса башка җирдә булырга тиеш ул. Әлфия апаның моңы мин аларны интернеттагы куйдырырым. Бу әлегә биек җырчының беренче музее, туган ягы Актанышта аның исемен мәңгеләштерү буенча эшләр әле дәвам итәчәк. 2017 елның 3 ноябреннән Актаныш район мәдәният йорты Әлфия Авзалова исемен йорты киләчәктә әлеге мәйданда аның һәйкәлен куюда планлаштырылган. Киткәннәрнең исемнәрен мәңгеләштерү ул исәннәрнең кулларында. Бу юнәлештәге эшләр дәвамлы була күрсен. Сулы, бал, зәнҗәбил, бәрәңге, кәбестә, куркума, үсемлек майы, тоз, лимон һәм суган. Сәламәтлек өчен иң файдалы 10 төрле азык исемлеге бу. Аны билгеле алман табибы Франциско Рубин бәян иткән. Кан тамырларын чистартуда имбирнең ярдәмен күрерсез. Ул шулай ук канда холестерин һәм шикәр күләмен киметә. Канны сыйыклый, бөйрәләр эшчәнлеген яхшырта икән. Тулырак алдагы видеоязмада. С, Б1, Б2 витаминнарына, аминокислоталарга, эфир майына, минералларга бай булган имбир аш кайнату системасын яхшырта, диарея эш китүдән яхшы дәвам. Йөрәк кан тамырлары системасы өчен бик файдалы. Йөрәк эшчәнлеген, артериаль кан басымын, баш миендә кан әйләнешен яхшырта, йөрәк мускулын ныгыта. Имбирне көндәлек рационга кертү кан тамырларын чистарта, холестеринны киметә. Шулай ук бактерияларга каршы көрәшә, ялкынсынуны баса. Акыл эшчәнлеге һәм хәтерне яхшырта. Имбир грипп һәм салкын тиюдән дә дәвалый, иммунитетны ныгыта. Табиб фикеренчә, имбир артык авырлыктан котылырга ярдәм итә һәм матдәләр алмашын яхшырта. Шуңа күрә аны чәйгә салырга киңәш итәләр. Имбирнең зыянлы яклары да бар. Аны ашказаны җәрәхәте яки эрозия белән интегүчләргә кулланырга ярамый. Гипертония вакытында яки инсульт кичергәннән соң имбир зыянлы. Имбир чәен тән температурасы күтәрелгәндә эчәргә ярамый. Мондый чәй температураны тагын да арттыра. Файдасын күрегез, сау сәламәт булыгыз.
Булгач булсын, имбирден соң инде тәмле булсын сәхифәсенә көчик. Диетологлар иртен ашалган ризыкның организм өчен мөһим булуын искәртә. Беренчедән, көне буена диярлек энергия аласың. Эшкә сәләтең арта, кәефең яхшы була дип аңлатырга тырышалар. Моңа өстәп, аппетитта контрольга алына икән. Иң мөһиме иртән ашатып җибәрүчесендә булса, ул икеләтә рәхәттер әле. Иртән бутка ашау дөресрәк булыр. Ул майлы ризык ашыйсы килү теләген бетерә һәм организмны яхшы углеводлар белән байыта. Шикәр күләме дә саклана, иртән ашаган кешенең мәгълүматны истә калдыру сәләте дә көчлерәк икән. Ашларыгыз тәмле, өстәлләрегез мул, түгәрәк булсын. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Без инде һәр вакытта сырникны табада кыймак кебек кыздырып ясыйбыз. Бүген инде без аны мичтә ясарбыз. Аның өчен мин менә шундый кекс формалары алдым. Безгә инде кирәк булачак иремчек, ун, йомырка, чәй содасы, шикәр кымы һәм менә инде суыткычта туңдырып куйган шундый кара җимеш алдым. Кемнең суыткычта нинди җимеше бар, шуны салырга мөмкинчелек бар. Бисмиллахиррахманиррахим. Эшебезне инде башлыйбыз. Иң беренче иттереп иремчектән 200 грамм иремчек алабыз. Һәм инде шулай бал кашыгының ышына гына куеп ванилин салабыз. Шунда инде безнең камыр күперткече бар. Аны шулай ук бал кашыкның ышында салып җибәрәбез. 1 кашык ярым шикәр кымы истибез. 1 йомырка сатабыз. Һәм әйбәтләп болгатабыз. Һәм инде 1-2 кашык ун салып җибәрәбез. Без инде хәзер табаларыбызны, шулай формаларыбызны майлыйбыз. Һәм инде иң соңыннан гына без җимешне истибез. Әз генә тәминчә шулай тузда сибеп җибәрик әле. Һәм инде әзер камырыбызны шулай әкрен генә без формаларга төшерәбез. Менә инде хәзер 180 градуслы кайнар мичкә 30-35 минутка куябыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Аллага тапшырдык. Менә субханалла, машалла, шундый ирелеп, матур гына өскә күтәрелеп менделәр, күперделәр шундый. Менә хөрмәтле тамашачыларым, мичтә пешкән безнең сырникларыбыз әзер булды. Без инде аны табынга шулай каймак белән бирербез. Ашларыгыз тәмле булсын. Ходай Тәгалә сезгә исәнлек, саулык, матур тормышлар насыйп итсен. Ниһаят тәмле булсын сәхифәсе үзе безгә кунакка килде. Сюжетта гына калмады. Ниһаят татар табыны 2019 елгы бәйгенең җиңүчеләре билгеле. Алар белән танышасыгыз килсә, кунакханәгә рәхим итегез. Бездә кунакта Гран-при иясе Зөһрә Вәлиуллина һәм әлеге конкурсның оештыручыларының берсе булган Бөтен дөнья татар конгрессының баш референты Энҗе Шәйхетдинова. Исәнмесез, мөхтәрәм кунакларыбыз? Саулармысыз, хош килдегез. Зөһрә апа, сезнең син сөйләш, мин ашыйм. Сезнең беренче чиратта шушы җиңүегез белән чын күңелдән котлыйбыз. Чыннан да шын татар табыны исләрем шундый хуш исләр чыкты, шулай бит алмас. Сез әзерләгән әйберме? Без әзерләдек. Әлеге апам ярдәм итте, тиз генә килергә кирәк булды да, шулай иттереп тиз генә диюгез күп вакыт эчендә әзерләнде инде менә бу нигъмәтләр. Чөнки кичә генә әйттеләр, бит алданнан гына миңа Казанга ишә чыгып китәргә кирәк. Апама шалтыраттым, апа, тиз генә менә бергәләшеп шунда чәкчәк пешереп, бизәп, бергә пешерә, тортлар пешерә торган дустым менә мосын күчтәнә читеп алып керде Флориса.
күштенеш ыры сонда барга şimdi күштене жиберем дип. Рәхмәтләребезне җиткерәбез аңа. Гомумән, инде катнашучылар бүтән Татарстаннан җыелдымы, Рәсәй төбәкләреннән килүчеләр дә бар име, һәм катнашучылар күп идеме? Білесізме, менә бұл конкурсын башлап жібергенде, біз бұл дәрежеде булыр deyip те ойламаған едік. Біз бұл конкурсыбызны Бүтін дүния татар конгрессы сайтында ұйыштырдық. Біздің айға 2 тапқыр шыға тұрған шулай Бүтін дүния татар конгрессінің Татарлар деген газетасы бар. Һәм әлбәттә ашсу ұстасы Резида Хусейнова. Менә шушы үшібіз бірге тұтынған конкурс еді бұл. Біз енді кімдер қатнашыр екен деп, қатнашушылар болыр ма екен деп те башта боршылып алдық. Лекин конкурс башланғаш, біздің татар хатын қызларыбыз шул дәрежеде тырышы бұл конкурска үзләренең эшләрен қоя башладылар. Инстаграм битендә алар фотоларны, видеоларны һәр көн сайын, хәтта безнең конкурсыбызда һәр көн сайын катнашу дигән андый таләп тә юк иде, шарт та юк иде. Һәр көн сайын куючылар була башлады. Үзең кайчан катнашасың? Үзем мен бұл хатын қызларының пішіргенлерін көріп, eyme, хәтта бір мезгілде ұят болып кетті. Қаралы мен етем. Мен бұлар янында бір нәрседе ішлі білмей тұрған кішіге әйленгенмін бейді деп. Олардан қарап, шушы бәлішлеріні, пирогларыны, безеу сірлерін үйреніп, мен енді үйде Һәр вакыт бәлеш пешерсәм, пирог пешерсәм, алар шикелле бизи башлады. Алардан үрнәк аласыз димәк. Менә шушы конкурста катнашучыларыбыз шулкадәр артып китте. Бу инде бөтен Татарстан катнашты, Россия төбәкләреннән катнашты, Самарадан да катнаштылар. Менә Финзия Газизова дигән безнең ТНВ каналында эшләп киткән корреспондент кызыбыз бар иде. Австралиядә яшәп, уланда бөтен татар милли ризыкларын пешерә, башкаларга Шит ил кешеләренә дә аларны күрсәтә, ашатып карата, безнең татар милли ризыкларын тарата. Һәм менә ул да катнашты. Гомумән безнең максатыбыз да бит нәрсә иде? Менә үзебезнең милли ризыкларыбызны популярлаштыру һәм хатын кызларыбыз бүгенге көндә заманча әзерләнгән табыннарда нинди милли ризыкларыбызны тәкъдим итә. Һәм күрәсезме, менә нинди генә юк. Мин бер нәрсәгә инандым. Менә шушы безнең хатын кызларыбыз заманча яшәп, заманча ризыкларга әйләндереп милли ризыкларыбызны шундый оста итеп бизиләрдә икән. Җиңүчене ничек сайладыгыз? Җиңүченеме? Менә бу җиңүче бердә җиңел булмагандыр сайлау. Юк, бердә җиңел булмады. Бу конкурста катнашучыларның күбесе инде моңа кадәр дә һәр төрле марафоннарда, конкурсларда катнашкан кешеләр иде. Алар әлбәттә беренче, икенче, өченче урыннар булыр дигән өмет белән катнаштылар ул конкурсларда. Ләкин безнең таләбебез бу бит безнең сайтыбыз ярдәмендә Бөтен дөнья татар конгрессының сайты белән берлектә оештырылган. Шуңа күрә әлбәттә без бу эшләрне куйдык үзебезнең сайтка сайлап. 26 кешене сайлап алдык. 700-дән артык төрле ризыклар, әйме, һәм катнашучылар саны 40-тан артык. Һәм без алар арасыннан 26 кешене сайлап алып, тавыш бирү системасына куйдык. Менә бу тавыш бирү системасы вакытында әлбәттә ул бик катлаулы нәрсә, тавыш бирү интернет аша, әйме. Ләкин менә монда икенче тапкыр кемнең тырыш, кемнең үҗәт, кемнең булган икәне сизелде. Алар үзара ниндидер менә шундый азарт белән шушы җиңүгә таба бардылар. Һәм нәтиҗәдә без инде әгәр дә менә шуны уйлаштык әләннәре, әгәр дә без тавыш бирү системасы белән эшләмәгән булсак, әлбәттә 3 урынны һәм гран-прины сайлап алган булыр идек. Без монда тавыш бирү нәтиҗәләрен караганнан соң һәм гомумән конкурста катнашучыларның ничек итеп үзләренең рецептларын тәкъдим итәләр. Нинди төрле төрдәге ризыкларны, камыр ризыкларын гына түгел, анда иттән әзерләнгәннәрендә һәм гомумән башка төрле ризыкларны да шуларга карап, без инде гран-при һәм 3 урын белән генә шикләнеп калмадык. Без инде хәзер алар арасыннан тагын 10 кешене сайлап алдык. Чөнки мөмкин түгел сайлап алмыйча. Җиңүчеләрнең барысын да котлыйбыз. Зөһрәпа үзе дә шаккатып тыңлап утыра, ничек җиңгән, аңлады бугай ниһаять. Монда нинди генә системалар булмаган, тавышта биргәннәр, булай да сайлаганнар, ашап та караганнар. Ләкин шәхсән үземне борчыган төп сорау, сез төп эшегез буенча эшмәкәр, билимегез буенча бухгалтер, ничек менә шуның барысына өлгерергә? Чөнки сез ашсу юнәлешендә эшли торган кеше түгел. Элеклектен үк минем бу, наверное, әби бабамнан үк килә торгандар. Бабам булган минем
күмәшче. Аның кызы Дүрия апа, ул кичкенә чагында инде шул уже неткәч инде пешерә торган булган күмәш Әмәкәй авылына җәяү барып 12 километр күмәш сата торган булганнар. Әбием тоже менә шулай шәкшәкче булган. Хәзер Дүрия апа шәкшәкче булган иде. Хәзер мәрхүм инде аларга дуга булып ирешсен. Бөтен авылга туйларга шәкшәкләр пешерә торганнар. Шәкшәк, бәлеш, Замананың үз мәшгульләре. Әнием бик оста пешерә торган иде. Хәзер пешерми, кызым өйрән дия икәү аның белән пешердек. Үзегез менә шул. Әни мин әйтәм, мин моны өйрәнмим дә, пешермим дә. Бик авыр хезмәт бу дия пешердем. Хәзер инде әни пешермәгәч барыбер, әнинекен ашысы килә бит. Шатып пешерергә тырышам инде. Менә сез нәселдән килә дип матур итеп сыкканып сөйләдегез, кыскача гына нәселдән ашсы усталарыгызның кыскача гына тарихын. Бүгенге көндә үз эшегезне дәвам итүче бармысың? Булырмы? Алла бирса, булыр дип уйлыйм. Минем киленем берсе Казанда, берсе Якут кызы, Мәскәүдә яшиләр. Бик теләп, алар гел менә исләре китеп, это же гениально дия алар менә ашыйлар минем пишмакларны. Мин Мәскәүгә баргачтан аларны менә шушы марафон барганда да әле Мәскәүгә барып кайттым. Аларга пешереп шулай өстәлгә куям. Это же гениально. Ул бала менә татарчада өйрәнеп ята, Якут кызы Наташа. Дай мне рецепт дип, миннән рецептларны сорый. Килен кайлана туфрагыннан, димәк, ул сезгә охшап, киләчәктә шул конкурсларда катнашыр әле, ышанабыз. Казандагы киленем инде булай да оста, әнисе дә оста, алар барыр инде, әле монда Якут ние булгачтан да, Якут килене дә алып бара торган булгачтан, татарышлары Алла бирса онытылмас. Күңелегезгә бигрәк тә хуш килә. Беләсезме, бу бәйгене оештырганда, менә шушы рецептларны куеп, катнашучылар көннән-көн арта барганда, мин башта уйлаган идем, менә бу бәлешләрне, бу бармаклар дип әйтәләр, бармак дип әйтәләр, кайбер якта шәкшәкләрне өлкәнрәк яшьтәге апалар әзерли торганнардыр дип әйме. Ләкин конкурс бара-бара һәм аннарысын инде җиңүчеләрне сайлаганда без шак каттык. Безнең катнашучыларыбыз арасында күбесе яшьләр. Аларның кичкенә генә икешәр балалары бар. Һәм менә шул яшьләр көн сайын шул ризыкларны пешереп, шул ризыкларны гаиләләренә ашата. Ул бит инде аларның көндәлек ризыклары. Мин әле сорау да бирәм. Мен әйтәм, сезнең бу пешергән ризыкларыгызны ашап бетерә алдылармы соң? Ашыйлар, балалар бит алар ашыйлар. Соң сез үзегез ничек шушылай зифа буйлы булып сакланасыз, бу кадәр тәмле камыр ризыкларын ашагач дип. Алар көлешәләр. Ләкин менә шунсы сөенечле, яшьләр арасында үзебезнең милли ризыкларыбызны пешереп, гаиләсендә шуларны ул бит инде үзе пешергән, үз кулы белән пешергән натураль продукт дип әйтегәндә. Әле ул ризык кына түгел, ул бит безнең гореф-гадәтебез, ул безнең тормышыбыз, үзгәртмешле көндәлек тормышыбыз. Һәм әгәр дә мондый бәйгеләр булып торып та анда 700-дән артык меңгә якын бөтен Рәсәй төбәгеннән җыелган татарлар бер-берсен хөрмәт итеп катнашалар икән. Димәк, бу бары тик соклану гына уята. Минем конгресска барасымны белгәч, шагыйрә Гөлнур Айзат кичтән тиз генә шигырь язып җибәрде мине. Шуңа укып китәсем килә. Рәхим итегез. Сәлам Казан. Тагын килдем. Сыйлар күңел түреннән. Кайнар сәлам алып килдем. Шигъри җанлы Җәлилдән. Күчтәнәшкә алып килдем, кыш телләре чәкчәкләр, күңел биреп пешерелгән гөлбанаклар, чәчәкләр. Халкыбызның гасырлардан күчкән күңел җылысы, уңган булган ханымнардан икмәк иң ылысы. Йөрәк хисен кушып бар да пешерелгән табынга, якыннарны һәм дусларны сыйлау язсын тагында. Тәмле булсын һәр ризык, сыклансыннар тәм татып, пешергән хуҗабикәнең йөзләре торсын балкып. Кысты бые, вак бәлеше, гөбәдие эшпишмак, саклар без татар ашларын, без бергәләп тотынсак. Минем затлы шәкшәгемне авыз итеп карагыз, тәмнәренә шак катырсыз, алланыр бит алмагыз. Яратырсыз ризыгымны, табылыр тәмле сүздә, һәр вакыт татар табынын данларга язсын безгә. Амин, шулай булсын. Bütün dünyada yaşaучы татарлар тормышы белән таныштырып баручы сәхифә ул Дәрья сәхифәсе. Аны Ләйсән Хоснуллина алып бара. Ул инде әзер студияга керергә атлыгып тора. Шуңа күрә без сүзне аңа бирербез. Ләйсән, сүз сиңа рәхим ит. Рәхмәт Алмаз, Ландыш. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче кадерле милләттәшләребез.
Алар халкыбызның данлыклы улы Муса Җәлил шигырьләрен татар һәм рус телләрендә генә түгел, инглиз, Кытай, алман һәм башка телләрдә дә сәнгатьле итеп сөйләп, жюри агзаларын да хайран калдыралар. Сүзебез бу көннәрдә генә Россия төбәкләрендә һәм чит илләрдә узучы халыкара Җәлил укулары хакында бара. Төбәкләрдә үткән сайлап алу турларында җиңүчеләр 12 декабрь Казанда узачак йомгаклау турында иң сәнгатьле итеп укучы исемен алу өчен сынашачаклар. Берничә Идел буе өлкәсен үзенә җыйган Ульяновск шәһәрендә үткән сайлап алу турыннан Рәмис Сафин репортажы. 8-нчегә күчтем быел. Укыймын, ялыкмын. Менә бу 8-нчегә дигән җирен ашыграк әйтә алмас. Самар өлкәсенең Камышлы районыннан килгән балаларга Резида апалары әнә шулай чыгыш ясаралынан соңгы киңәшләрен бирә, сәхнәдә ничек тоту серләрен өйрәтә. Сәхнәгә чыккач бик матур иттереп сөйләргә кирәк. Сүзләрегезне дөрес иттереп, алдан исем, фамилияңызны әйтәсез, шагыйрьнең исемен әйтәсез. Бу көнне Ульяновск шәһәре татар мәдәният үзәгенең кайсыгына пишмагына карасаң да балаларның шигырь сөйләвен ишетәсең. Татарча, русча гына түгел, башка телләрдә дә. Бәйгенең нигезләмәсе буенча шигырьләрне Муса Җәлилнең генә түгел, үз төбәкләрендәге шагыйрьләрнең дә әсәрләрен укырга ярый. Безнең үзебезнең авылда туып үскән фронтовик Әнвәр Давыдов быел без аның гизеллыгын бик зурлап билгеләп үттек. Әнвәр Давыдовның да шигырьләрен балалар укыдылар. Җәлилнең ике балабыз шигырен рус телендә башкардылар. Беләсең, тормыш нәрсә? Беләсең, бәхет нәрсә? Без барабыз икәү яшә. Безнең күпме яңа юл дәшә. Пенза өлкәсе дә мондый гадәти булмаган бәйгедә быел 2нче ел катнаша. Үзләрендә узган шигъри ярышта өлкәнең берничә мәктәбеннән дистәләгән укучы чыгыш ясаган. Ульяновскига 3 җиңүче килгән. Бу көнне балаларга гына түгел, жюри әгъзаларына да җиңел булмагандыр. Чөнки көне буе дистәләрчә укучыны тыңлап, аларга дөрес бәя биреп, җиңүчеләрне ачыклау шактый катлаулы эш бит. Балаларны шигырь бәйлегеләренә әзерләгәндә авазларның дөрес әйтелешенә игътибар итәргә. Татар теленең бит үзенчәлекле авазлары бар. Менә аларга игътибар итсеннәр иде. Шулай ук киемнәргә игътибар итәргә кирәк. Кайбер вакытта укучыларга киемнәр комачаулый. Киемнәрне дөрес сайламыйлар, анарга әйтергә кирәк. Аннан соң инде укучыларның шигырьне иштәлеген аңлап сөйләргә өйрәтергә кирәк. Балалар чыгышына гадел бәя биреп, җиңүчеләрне билгеләү өчен жюри составына да һәр төбәктән килгән укытучылар да кертелгән. Һәм Казанга да һәр төбәктән берәр җиңүче билгеләнде. Гауга рок төркеме беренче тапкыр Уфада үзенең концертын куйды. Төркемнең солисты Оскар Юнусов чыгышы белән Башкортстанның Бирск шәһәреннән. Юрий Шевчук, Земфира кебек билгеле рок җырчыларны биргән Уфада Гауга төркеме дә үз урынын тапты дияргә була. Концерт зур аншлаг белән үтте. Тулырак үз хәбәрчеләребез видеоязмасында. Гадәттә татар халык һәм эстрада җырларына күнеккән Уфа тамашачысы Гауга рок төркемен җылы кабул итте. Башкортстанның баш каласында үз концерты белән беренче тапкыр чыгыш ясаучы музыкантларны тыңларга төрле милләт вәкилләре җыелган иде. Тут дело даже не в языке. Рок и вообще любая музыка не упирается в язык. Есть классная роковая песня на русском, на английском, на марийском, я абсолютно уверен. И именно поэтому мы решили, что вот эта качественная композиционность группы Гауги, она должна быть здесь, на главной рок-площадке города Уфы. Бирск шәһәрендә туып үскән Гауга төркеме солисты Оскар Юнусов баскетболист булу хыялы белән Казанга укырга керә, әмма хыял үзгәрә һәм бүген ул яшьләр арасында зур популярлык яулый башлаган рок җырчы. 10 ел элек урыс телендә җырлар яза башлаган артист бераздан соң туган телендә иҗат итеп карарга була. Ниндидер хисләр, ниндидер кичерүләр алар җыгыла да һәм инде бер көнне гитара белән утырганда аларга чыгарга язса, алар чыгалар. Менә бу Уфадагы концерт безнең өчен соңгы бу елда һәм инде ниндидер пауза, тукталыш эшләп торабыз, чөнки безгә материалны язырга кирәк. Яңа материал күп җыелды. Аны язырга, эшләтергә кирәк. Татарстанда популяр булган Гауганың җанатарлары да шактый. Аларның бер төркеме хәтта яраткан музыкантлар артыннан Казаннан Уфага килгән. Минем чынында гына инде бүген зачет, мин преподавателем белән сөйләштем, аны иртәгә бирәм зачетымны, шуның өчен инде бүген Гауга төркемен тыңлар өчен бар эшләрне ташлап килдем шушы матур шәһәргә, Уфага. Барабан
Барабанда дәртле итеп уйнаучы Искәндәр Хәбибуллин исә музыкага булган мөхәббәтен нәселе белән бәйли. Аның әтисе танылган композитор Инсаф Хәбибуллин. Мин һәр вакыт уйнаганда ничектер шулай мин югалам, уже мин үзем булып тоелмыйм. Бүтән кеше мин анда. Гадәттә Уфаны рок-музыка башкаласы дип саныйлар, чөнки нәкъ биредә кайчандыр Земфира һәм Герой Шевчук үзенең иҗат юлларын башлаган. Гауга төркеменең солисты Оскар Юнусов та шушы елны дәвам итәргә ниятли. Самарның Камышлы авылы гомум белем бирү мәктәбендә татар теле һәм әдәбияты буенча өлкә олимпиадасы узды. Анда Шынталы, Похвистнево, Камышлы районнарының һәм Самарның яктылык татар теле укытылган мәктәпләре укучылары катнашты. Шул ук көнне татар теле һәм әдәбияты укытучылары арасында ел укытучысы бәйгесе дә оештырылган иде. Дәвам итеп Магнитогорскига юл тотабыз. Безнең хәбәрчеләребез скульптор Назир Гайфуллин белән очрашып кайтты. Алар әзерләгән видеоязманы карыйк. Сөймбикәсенең ясау турында уйламадым да, хыялланмадым да, ди Назир Гайфуллин. Журналларда еш кына башка рәссамнар ясаган Казан ханбикәсенең рәсемнәрен күрә. Һәм анда да тарихи сөймбикәсене ясау теләге туа. Композиция турында уйланулар ел әйләнәсендә дәвам итә. Төрле була алар. Сөймбикә образы турында уйланган сайын яңалары барлыкка килә. Һәм тәхеттә сын ясарга карар итә Назир Сайфулла улы. Она ведь была при малолетнем хане Утямыш, регентшей была. И вот, то есть у нее была власть. Ул бит бала яшендә Үтәмеш хан янында була. Ягъни хакимлек аның кулында. Шуңа күрә аны тәхеттә утырган килеш хакимият символын уң кулына куеп сүрәтләдем. Теләгән бар нәрсәдә шунда ук килеп чыкмый. Иң авыры, хәер барлык эшләрдә дә шулай була. Бу карар кабул итү. Сынны формага салуга тагын бер ел китә. Потом постепенно желание появилось его усложнить крылатыми барсами. Аннары әкренләп аны барслар утыртып катлауландыру теләге туды. Канатлы барслар. Бу очракта аларны дәүләтчелекне саклаучылар кебек ясадым. Алар тулысынча утырмыйлар. Әгәр нинди дә булса куркыныч янаса, алар дәүләтчелекне яклауга, ташланырга әзерләр. Берничә тапкыр композицияны үзгәртергә туры килде. Ул ким дигәндә үземә ошарга тиеш дисенчә. Шуннан инде иҗатка илһам башлана. Әмма төзәтмәләр, өстәмәләр күргәзмәгә кадәр дәвам итте, ди Назир Гайфуллин. Сөймбикә сынын Назир Гайфуллин Магнитогорскида оештырылган шәхси күргәзмәсенең композициясын тулыландыру өчен махсус ясый. Күләме буенча башка эшләреннән аерылып тора. Сын 2,5 метр биеклектә. Тик гүзәл Сөймбикә күргәзмә залын вакытлы гына түгел, башка залга урынлашып бизәсә, яхшы булыр иде дигән фикер дә бар. Төмән шәһәр татар мәдәният үзәгендә Себер татар теле һәм мәдәнияте 2019 бәйрәме быел да зур әзерлек белән үтте. Быел ул 7нче тапкыр үткәрелде. Ул шәһәр Себер татар милли мәдәни автономиясе тырышлыгы, Төмән шәһәре хакимияте, милләтләр эшләре буенча өлкә комитеты һәм шәһәр татар мәдәният үзәге ярдәме белән оештырылды. Чарага Төмән, Тубыл, Ялутыр шәһәрләре һәм районнарындагы татар авылларыннан Себер татарларының киләчәгенә битараф булмаган чын патриотлар килделәр. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматларым менә шулар иде. Көнегез уңышлы гына үтсен. Алмаз, Ландыш, рәхмәтләйсен. Сау бул. Саулармысыз, хөрмәтләребез. Вәгъдә иман, вәгъдә иткәнчә тапшыруыбызның икенче өлешендә манзарада кабат күрештек. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Вакытның бер күзе кояш, икенче күзе ай диләр. Бирелгән гомернең кадерен белеп яшик. Без дә тапшыруның бирелгән вакытын 2 сәгатьнең һәр минутында әрәм итмичә, аны башлап җибәрергә, дәвам итәргә әзербез. Алпар төбәге 3 авылның бай тарихын туплаган шул исемдәге китап дөнья күрде. Аны тәкъдир итү кичәсеннән безнең репортаж. Казанның Нагорный бистәсендә яшәүче гасыр яшьтәше Әминә Хәйернәсова белән хәбәрчебез Раил Сәдретдинов очрашып кайтты. Аш-су устасы Резидә Хусәйнова эремчекле кекс ясарга өйрәтер. Кулларыннан гөлләр тама диләр аның кебекләргә. Замандашыбыз кул остасы Гөлинә Гыбайдуллина белән таныштырырбыз. Ана карыныннан ук без телнең моң яңгырашын, тән вөҗүдебезгә сеңдереп үсәбез. Туган телнең көй тибрәнешенә, нәкъ менә шул телнең табигатенә хас тәңгәл моң туа дип язган Марсель Галиев. Тел тәмен җуйган моңын да җуя. Алда
Әткәмен кәмнең теле сәхвәсе. Егерменче ғасырның ең көрнекле шағирләреннән, язучыларыннан берсе Шәйхи Маннур иде. Ул фронтовик шагыйрь. Ул илебезнең азатлыгы, туган халкыбыз, аның теле мәңге яшәсен өчен үзен кызганмыйча сугышкан олуг шәхесләребезнең берсе. Һәм ул туган телебез турында да уйланган, борчылган. Менә мәсәлән аның бер шигыре бар. Татарча да яхшы бел, урысча да яхшы бел. Икесе дә безнең өчен иң кирәкле затлы тел. Татар теле туган тел, безгә газиз булган тел. Атаң, анаң, әби, бабаң сине сөя торган тел. Бу телдә рух байлыгың һәм йөрәк кайнарлыгың. Бу телдә җырлаган безгә сөекле Тукай моңын. Тел кешене дус итә, бер-беренә беркетә. Өйрән балам рус телен һәм онытма үз телен. Менә Шәйхи Маннурның безгә калдырган васияте шундый. Университетта укыган елларында остазлары аңа «Синдә фән өчен бөтен мөмкинлекләр бар, син шуның өчен тугансың» диләр. Һәм ул дөрестән дә бөтен гомерен фәнгә багышлый. Әткәмен кәмнең теле сәхифәсеннән соң әлеге сюжет бик урынлы булыр. Мәркәзебездә күренекле әдәбият галиме Хатип ага Миннегуловның юбилей кичәсе узды. Филология фәннәре докторы, профессор турында хезмәттәшләре, укучылары бик күп җылы фикерләрен җиткерделәр. Болай дип әйттеләр инде. Хатип абый, сезнең бик күпкә китте бит инде юбилейлар. Инде майда бит инде сезнең юбилейларыгыз булды. Бу бит инде Хатип Миннегулов елы була. Шуннан бит уйлап куйдым да, чыннан да юбилей күп кирәк китте. Хатип Юсуф улы Миннегулов күп булмый. Ул шаян, юмартлыгы белән күпләрнең мәхәббәтен яулаган. Киң җәмгыятьчелеккә аеруча үзенең дәреслек хрестоматияләре белән мәгълүм шәхес. Хатип абыйдан минем өчен ул кеше буларак аның гаять үзенчәлекле сыйфатларын мин бик тә якын итәм. Ул бик ягымлы, кешелекле, итәгатьле. Мин аның кемгәдер ямьсез сүз әйтүен, ачуланганын белмим диярлек. Ул үзенең фикерен хәтта ачуланган вакытта да кешенең кеше икәнлеген яклап, саклап әйтә белә. İtaatle itip әйтә белә. Татарлар яши торган нинди генә почмакка барсаң да, нинди генә татар кыйсына үзенең иҗаты, үзенең эше белән ниндидер тамчы су сала торган кешедән сорыйсың икән. Бит син кем шәкерте, кем укытучысы дип. Аның күбесе әйтә, мин шушы Хатип Миннегуловлар мәктәбе битергән кеше дип. Якташлар гына түгел, әле фикердәшләр дә, дуслар да, ул гына да түгел, безнең авыллар арасы 2 генә километр, минем әтием эшләгән мәктәп директоры булып, ул минем әтинең укучысы да. Минем азмы күпме уңышларым бар икән, шушы Рәмзия ханымга үземнең менә шушыннан фәлән ел буе торган кызымның, улымның әнисенә мин бурычлы. Тулы вакытка ия булып булмый инде ул. Тулы вакытка ия булсаң, ул инде теге алда яшәргә өмет калмый. Ну теге русның бер сүзе бар, теге относительно татарча нисбәтле вакытка ия. Чөнки мин әле менә шушыннан инде төрле авыр тормышта яшәп, шушыннан төрле кыенлыклар ятимлектә инде 80 яшын тутырдым. Бу үзе зур бәхет. Ходай Тәгаләгә аннан әти-әниләремә рәхмәтлем. Аннан хәзер минем менә 50 елдан артык 55 ел булды буга инде җәмәгатем. Ул исән-сау. Аннан 2 балам бар. Менә шушылар. Аннан әле хәзер ни булса да азгана булса да шушы яраткан эшемдә эшләп торам.
Бу инде менә үзенә күрә бәхет. Аннан тыштагын бер як бар инде. Менә хәзер син язган әйберләрен, укыган әйберләреңне хәзер кеше аңа игътибар итә. Азмы күпме алар халкыма, милләтемә файда китерә. Бәхете дә шунда бит аның. Күпме дуслар янында, халыкка кирәклеге белән кадерле ул. Озак яшәүнең бер сере яраткан эшең булу, күңелгә хуш килгән эш белән шөгыльләнү. Без дә шул озак яшәүчеләр исемлегенә керербез дип өметләнәм. Алла бирсен. Оста куллы Гөлинә Гыбайдуллина белән танышыйк. Ул Апас районы Багыш авылы кызы. Кулларыннан гөлләр тамадылар аның кебекләргә. Апас районы Багыш авылында яшәүче Гөлинә ханым нәкъ шундыйлардан. Шигырьгә дә яратырым, русча да шигерим, татарча да. Мындыйларны да укыганнан угында үзем тегәдерим бөтен әйберләрне яшь вакытта безнең кызларга күлмәкләрне тегеп киертәдерим. Ул вакытта әйбер юк, кызлар үскәндә инде алысына 46 яшь, кечкенәсенә 42 яшь. Шуннан килгән инде ул. Гомер буе мин ел эшендә эшләдем, монтажница булып эшләдем 12 ел. Онда да инде шул элементлар җыйдык шундый кечкенәләрне. Лайыклы ялга чыккач, хәзер күбрәк вакытын туган авылында үткәрә ул. Бакчасында ниләр генә үстерми, күп итеп кош-корт асрый. Һәм шул арада вакыт табып үзенең яраткан эшенә тотына. Телевизор карарга яратмыйм, ә мозаика җыярга тотынсам туктый алмыйм. Эшнең нәтиҗәсен тизрәк күрәсе килә ди. Мин шунда кирип китәм, эшендә. Шулай эшләп утырам. Бөтен нәрсә ынтыла, бөтен ниләргә нервларга файдалы. Куллар эшли, кул белән эшлисең, алар белән дә эшләгәсең бик җиңел. Күзлегеңне киярсең дә утырасың, булай гына начар, хәзер күзләреңдә әзрәк нитә башлады. Шулар белән утырып торам инде менә. Үземә бер шыгыр инде, шыгыр. Кыш көне инде чаңгы шуабыз күп иттереп, урамда иртә кичә чаңгыга чыгып керәм, шунда 2 километр. Җәй вакча, кышкырт. Үртәкләр казлар асрадым инде күп иттереп, 30 казыя, 40 лабырдек. Шибиләр 150, шулай иттереп шулар белән мәшәкатьләнеп җатам. Уртача зурлыктагы бер картинаны җыю өчен 2 атна тирәсе вакыт кирәк. Әле туган көненә аныклары бүләк әзерләгәннәр, заказ белән гаилә фотосурәтен ясатканнар. Хәзер аны җыя башлаган. Теләге булган һәркемне өйрәтәм, тик сабырлыклар гына җитсен ди ул. Ничек инде менә түземлелек кирәк инде. Узак иттереп утырырга. Утыра алмыйлар бит, 1 сәгатьтә утырып тора алмыйбыз ди. Мин инде утырсам 4 сәгатьтә утырам. Лиш вакыт булса, утырам шуның эченә кереп. Гөлинә апа җыйган картиналар йорт диварларын бизи һәм ул аларны рәхәтләнеп дусларына, якыннарына бүләк итә. Календарда 11 декабрь булуга карамастан, һава торышы язны хәтерләтә. Кешелек дөньясы инде бер нәрсәгә дә шаккатмыйдыр. Җәйдә кыш, кышта яз булса да, без аңа аптырамыйбыз. Иң мөһиме, синоптиклар мәгълүматын һәр даим күзәтеп барыйк. Хәерле иртә, хөрмәтле телевизор караучылар. Манзара тапшыруы үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Яндекс погода мәгълүматы буенча бүген көн якын чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда алмашынучан болытлы һава. 3 градуска кадәр суык. Республикабызда һава шартлары әллә ни үзгәрми, урыны белән бераз кар һәм карлы яңгыр явачак. Төньяк көнчыгышта уртача температура 0 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Мензелеевскида урыны белән кыска вакытлы кар яву көтелә. Циклон тәэсирендә бу көннәрдә булытлы һәм явым-төшемле булачак дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Орша, Кукмара, Балтачта температура үзгәрми диярлек. Җил көнбатыштан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә булытлы һәм яңгырлы булачак. Температура шулай ук үзгәрешсез саклана. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта урыны белән кар яву көтелә. Кояш нуры бар кешегә дә бер төрле төшә диләр. Шуңа күрә һәр көнебезне якты һәм файдалы итеп үткәрик. Башкалабыз Казанда кар явачак. 2 градуска кадәр җылы. Көньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекөмеш баганасының 753 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 93%. Җирнең магнит кары тыныч. Бүгенгә менә шулар, сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.
Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, кунакханәбезгә рәхим итегез. Ниһаять, Казан шәһәрендә уздырыла торган татар егете, татар кызы бәйгесенең җиңүчеләре билгеле. Алар бүген бездә кунакта. Ул 149-нчы татар лицей укучысы Сәйдәш Гыйләҗев белән Һәм 180-нче гимназия укучысы Азалия Хисамиева. Саулармысыз җиңүчеләр? Исәнмесез. Хош Сезне килдегез. чын күңелдән җиңүегез белән котлыйбыз. Рәхмәт. Үзегез нинди хисләр кичерәсез? Бу җиңүгә ышанасызмы әле? Әйе, әле ышанып бетмим. Чөнки бик дулкынландыргыч мизгелләр булды. Бик шаккатты инде, дөресен әйткәндә. Сез моңа таныш идегезме? Яки сезне бәйге генә таныштырдымы? Юк, бәйге генә. Ни өчен гаҗәпләндегез үзегезнең җиңүегезгә? Сез әзер түгел идегезме моңа? Бик көчле балалар булган инде. Ие, без уйлаган идек, без җиңмәбез дип, безнең конкурентларны күргән идек, ие. Көндәшләр көчле иде димәк. Ие. Шулай дип әйтсәм була дип уйлыйм. Иң авыры нәрсә булды? Йокыдан туеп, торып. Әсәр кую дип уйлыйм. Әйе. Бу димәк инде драма әсәре. Әйе, без Нақый Исәнбәтнең Миркәй белән Айсылу дигән әсәрен куйдык инде. Бик тырышып куйдык, бик матур, бик көчле булды. Сез Айсылу булдыгыз инде. Әйе. Кайсы сәхнәне алдыгыз? Бүләк бирүләрме? Безнең режиссер уникаль үзекне алды, ул үзе аны ничектер җайлаштырды да үзе куйды. Әсәрдә кебек булмады ул. Режиссер кем була инде бу? Алия Госмановна. Без аңа бик рәхмәтле. Димәк, син Миркәй, син Айсылу булдыгыз инде. Әйе. Бергә күрешеп, мәхәббәт ышкыннары кабынмадым соң арагызда. Анысы инде шәхси сәттер алмайды. Мында сорамас. Менә бит уянып киттеләр хәтта. Шулай да нинди авырлыклар белән очрашырга туры килде? Нинди каршылыклар белән? Белмим, мин авырлык күрмәдем. Шул инде репетицияларга гына килеп йөрү, көн сайын. Укуны да алып барасы бар бит әле. Инде соңгы көннәрне укулар кала башлады. Репетициялар ныкланды, катлаулана барды. Ләкин инде шул авырлыкларга карамыйча, без бу сынауларны үттегез. Хәзер мәктәптә рәхлән күкрәк киереп җыри аласыз, Аллага шөкер, күз тимәсен. Бу сорауны сезгә биргәннәрдер инде. Синнән егет турында сорарбыз, татар егете нинди булырга тиеш? Син әзерләнә тор. Горур булырга тиеш, лаек, намуслы һәм көчле, әлбәттә, бәлки юмор белән. Әйе. Шулай? Азалия Хисамиеваның идеалын билдек инде хәзер. Әле тырыш хезмәт сөючән дип әйтмәде. Димәк, ансы бик мөһим дә түгел. Алар инде тәҗрибә белән килә алмас. Әйе, тормыш тәҗрибәсе белән. Сәйдәш, сезнең өчен татар кызы нинди ул? Беренче чиратта инде ул татар телен белергә тиеш, я егет булсын һәм кызда саф итеп сөйләшергә. Шулай ук әйтә алмыйм, менә нәкъ Азалия кебек. Менә бит. Олмас. Афәрин. Теләгән җавабыңны алдың. Тагын бер елдан сез, Алла бирсә, урта белем бирү җире мәктәпне тәмамлап чыгасыз. Киләчәктә үзегезне кем булып күрәсез? Менә минем әти-әним икесе дә табиб, җәмгыятькә ихлас хезмәт итәләр. Минем дә алар кебек киләчәктә, Алла бирсә, җәмгыятькә ихлас хезмәт итеп, татар халкының чын шәхесе буласым килә. Табиб буласыз. Табиб буласыз килә. Әйе. Сайламакчы буласыз. Әле сайлап бетермәдем. Гадәттә менә мондый конкурсларда катнашканнан соң күп кешедә сәхнәне сайлау, иҗатны сайлау теләге туа. Сездә, Сәйдәш, шундый теләк тумадымы? Туды. Үземдә инде кичкенә вакыттан сәхнәдә дисәм була. Ләкин сәхнәдән башка минем чын күңелдә музыка язасы килә. Композитор. Бик композитор булмаса да, студияда эшлисе килә бик. Исеме дә бит Сәйдәш. Юкка гына сайламагандыр, шулай бит алмас. Язып караган юкмы соң, талпынып караган юкмы? Бар. Музыка язып карадым, ләкин инде ниндидер современныйрак планда. Булай бүтән нәрсә булып чыга. Заманча килеп чыга. Заманчарак инде. Азалия тыңлап карадымы соң әле язган көйләрен? Юк, әле тыңлатканым юк. Бәлки киләчәктә тыңларсыз. Хан һәм ханбикә киемендә үзегезне хис итәсез? Бик горур. Әйе. Әлеге конкурс сезнең өчен нәрсә бирде? Нинди тәҗрибә алдыгыз? Бу татар кызы һәм татар егете бәйгесе безнең өчен бик зур җаваплылык һәм дәрәҗә инде. Бик тырышып әзерләндек шуңа.
Киләчәктә дә бүтән сынауларны, сез менә шу конкурсны шикләп аткан кебек кенә уздырган кебек, бүтән сынауларда шулай җиңел уздырырсыз дип өметләнәбез. Һәм шуннан да үзебезнең милләтебезгә үзегез теләгәнчә файдалы шәхесләр булып өлгерүегезне теләп калабыз. Рәхмәт. Келесі очрашуларга кадәр сау булыгыз. Сау булыгыз. Бездә кунакта татар кызы, татар егете 2019 Казан бәйгесенең җиңүчеләре Сәйдәш белән Азали иде. Кунакларыбыз белән сау булашабыз һәм тапшырыбыз дәвам итеп шуны әйтәсе килә. Күп гасырлык тарихы булган ил Үзбәкстан Республикасы. Бүген Татарстан белән Үзбәкстанны икътисади, сәяси һәм социаль мәдәни мөнәсәбәтләр бәйли. Биредә 100дән артык милләт вәкилләре дус һәм тату яшиләр. Республиканың төрле шәһәрләрендә 300 меңнән артык татар гомер итә. Бухарада милләттәшләребезнең яшәеше, аларның милли төсмеребезне саклау өчен нинди эшләр башкаруы турында Динара Хәбибуллина сөйләр. Бүген Үзбәкстан Республикасында 9 татар мәдәни үзәге эш алып бара. Аларның берсе 10 меңнән артык милләттәшебез гомер итүче Бухара шәһәрендә урнашкан. Дөньяның күп кенә илләре арасында Үзбәкстанда кул эшләренә карата мәхәббәт аеруча олы. Һәркем күңеленә хуш килгән иҗатны сайлый. Безнең милләттәшләребез дә Татарстаннан еракта яшәүгә карамастан татар халкының гореф-гадәтләрен, милли төсмерен саклыйлар, башка халыкларга да таныталар. Ә бүген без Бухара шәһәренең татар-башкорт мәдәни үзәге активистларында кунакта булдык. Халидә Сабитова күп еллар мәктәптә кызлар өчен хезмәт дәресләрен алып барган. Кызларны рәткә индем, тигәргә, пешерергә. Мин рәткә индем, бер нәрсәне рәткә индем. Аларның фантазиялары шунча күп, что даже еще миннән даже миннән күбрәк фантазияларны кушып, шундый матур нәрсәләр тиккәннәр. Иногда ушлай шәһәр эчендә күрәм кызларны, и вот алар прямо чабып, кычаклап минем яныма киләләр. Ой, сезгә рәхмәт, сез шундый безне эшләргә өйрәттегез, шулай әйттеләр. Мин шунча шат идем, ой, аш елап алам иногда. Тегү, шигү, сәйлән белән үрү әниемнән күчкән сәләт ди ул. Инде 13 ел дәвамында Халидә Сабитова кул эшләре буенча түгәрәк алып бара. Бергәлектә алар татар милли киемнәрен тегәләр. Һәммә белгән нәрсәләремне кызларга күрсәтәм, ярдәм бирәм обязательно күрсәтәм, ничек тегәргә, ничек туры тегәргә, шуларны күрсәтәм. Бухарада Сабан туй, татар мәдәнияте көннәре, Нәүрүз һәм башка чараларда катнашып, татар милли үзенчәлекләрен таныткан Халидә Сабитова да дипломнар, истәлекле бүләкләр саны шактый. Татарлар, конечно, дружно яшибез, бергә, һәммә выставкаларны, күлмәкләрне теккән күлмәкләребезне алып барабыз, киеп барабыз. Әлбәттә, татар милли киемнәрен булдыруда төрле чыганаклар ярдәм итә. Татарстаннан килгән китап, журналлардан алар калфак тегү, милли бизәкләрне шигү усулларын өйрәнәләр. Моннан бик күп накшларны алды. Кызлар уже чигәләр буларны. Кемдер берничә кыла, кемдер башка эшне, кемдер икенче эшне кыла. Без моны инде панно ясамакчы булдык. Менә шундый техникада, ул петельчатый техника. Яраткан эшләре өчен алар вакытны кызганмыйлар. Татар халык җырларын башкарып, туган телдә аралашуны дәвам итәләр. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, сагындыра башлады. Ә остазлары Халидә ханым Сабитова турында хөрмәт белән сөйлиләр. Шу мөлаемлекләре белән, матур сүзләре белән иренмичә шундый безне кулыбыздан инә тотып өйрәттеләр. Халидә апа ул бик ачык кеше. Һәрбер кешегә бер төрле генә карый. Һәр атна азагында исә милләттәшләребез алдагы чаралар турында сөйләшеп, яңа максатлар куялар. Бүген алар хис-тойгыларын яшермичә Татарстанга сәламнәрен җиткерәләр, тарихи ватаннарын бик сагыналар. 45 ел көттек. Шул Татарстаннан килеп, безнең тормышыбызны төшерүләренә, безнең татарча сөйләшкәнебезне ишетүләренә көттек. Татар мәдәниятен без бик сагынабыз. Бигрәк тә инде. Ташлама, әнекәй ташлама, мине изге дугаңнан. Ташласаң изге дугаңнан, мин бәхетле була алмам. Тіліне саклаш өчен без күрешкәндә татар телендә сөйләшәбез. Нәрсә булса да, инде максатыбыз яшьләргә особенно. Яшьләр что белсен, без үрнәк күрсәтергебез кирәк. Татарстаннан ерак булсак да, ләкин Татарстанда булган ниләргә
хабарларга бигрәк кызыкканбыз. Татарстандан, Бухарадан кайнар сәламләр. Бу авылның 370 еллык тарихы бар. Сүзебез Әлки районының Алпар авылы хакында. Элек 5 мәчетле, 5 тегермәнле булган бу авылның тарихын барларга шактый зур тырышлык кирәк булган. Алпар төбәге китабы берничә авыл турында мәгълүматларны туплаган зур басма. Бирегә барлыгы 300-гә якын гаилә тарихы кертелгән ди китапны төзүчеләр. Шаулап, гөрләп яши Алпар халкы. Бу көннәрдә генә Алпар төбәге дип исемләнгән тәүге китап дөнья күрде. Анда Алпар, Яңакамка, Мулла авыллары турында язылган бай мәгълүматлар тупланган. Әлегә хәтле авылга без инде 370 кенә ел дигәнек. Анандар артып булып чыкты. Безнең оныклар бу авыл тарихын белеп калсыннар дип һәм улы кешеләр дә шул китапны үзләре кулы белән тотып, укып һәм китапның дәвамы булып, яшь буыннарда бу китапны дәвам иттереп язып барсыннар дип. Алпар төбәге элек-электән танылган һәм данлыклы булган, бик күп гыйлемле, укымышлы шәхесләр чыкканнан, һәр вакытта да дин тотканнар. Нинди генә авырлыклар килсә дә рухы сынмаган, бары тик алга омтылганнар. Үзебезнең тарихны белергә тиешбез. Каян чыкканбыз, кем балалары, безнең әби-байлар нәрсә белән шөгыльләнәләр. Бу җирдә элек нинди тормыш барган, шуннан чыккан кешеләрнең нәсел тарихын өйрәнергә, шуларга бер төрле бәя бирергә, тагын да шушы балаларның бабалары 7 буынга кадәр кемнәр монда яшәгән булган, шуларга үзләренең нәсел агачларын яңартырга бер төрле тәргеш булды дип уйлыйм мин. Шулай булга тиеш тә инде ул үзенең үткәнен белмәгәннең киләчәге юк дип әйтә татар кешеләрендә. Без төбәннән тамырдан күтәрелгән халык. 3 мәртәбә авылларыбыз, мәчетләребез янып беткән. 3 мәртәбә яңадан төзелгән. Авыл таралмаган, тик зурайган. Шундый зур тырышлыклардан соң, менә фикер алучылардан соң, менә шушы Алпар төбәге дигән китап чыкты. Моңа бөтен кеше шат. Шуны чыгаруга булышучылар, чыгаручыларга бөтенесенә дә олы рәхмәт. Авыл тарихын өйрәнү, авыл тарихын җыю, искиткеч зур эш. Авылның 100 еллык анда тарихы, ул инде безнең бабаларыбыз белән бергә бакыйлыкка күчкән иде. Хәзер менә шуларны яңартып, яңадан яңаларын өйрәнеп, менә шушы олы хезмәтне башкарып чыктылар. Зур тарихлы Алпар халкы затлы токым, сибелгән ул яшәр өчен бар тарафка. Куәтлала көндек каны тамган җирдән яшәү көче мәңге сүнмәс бу халыкта дип яза Рәис Зиятов. Оргкомитет менә без авыл җирлеге буенча мәктәп хезмәткәрләре, музее, шулай инде халык үзе дә актив булды. Алпар бабай нәкъ менә шушы Чирмешән елгасы янына килеп урнаша. Ә инде алпарлылар аның якты истәлегенә шушы ташны куялар. Бүгенге көндә авыл гөрләп яши, матур яши. Шаян ТВ кара, булырсың иң шәп бала дигән сүз тезмәне инде барыбыз да беләбез. Шул уңайдан бездә кунакта Шаян ТВның сайт җитәкчесе Динара Миникова һәм пиар бүлеге хезмәткәре, социаль шелтәрләрне алып баручы Руслан Хафизов. Исәнмесез, мөхтәрәм кунакларыбыз? Сәламнәр барчагызга да. Исәнмесез, хәерле иртәләр. Хезмәттәшләребез, саумсыз, хуш килдегез. Рәхмәт. Сез күптән түгел генә үзегезнең бер яшегезне билгеләп үттегез. Инде хәзер тамашачыларыгыз белән мәктәпләрдә танышып йөрисез. Бу нидән гыйбарәт? Нидән гыйбарәт дип без бит инде яшь канал булгачтан без заман белән шур белән бергә атлыйбыз һәм без бөтен социаль шелтәрләрдә дә бар диярлек һәм безнең социаль шелтәрләрдә балалар безгә язалар. Безнең мәктәпкә килсәгез иде, безнең садикка килсәгез идиләр дә, без инде җавап бирәбез. Буш вакыт табылса, без чакырган җиргә барырга әзер. Җыелып чыгып китәбез, балаларга бик күңелле презентациялар үткәреп кайтабыз. Алар кемнәрне күрергә тели иң беренче чиратта? Шаянның үзен күрергә телиләрме? Балаларның бит фантазиялары көчле. Алар безнең ал барышларны күрергә телиләр һәм төп геройларны да.
Алып барушыларны вакытлары булганда съемкалардан алсак, без үзебез белән алып барушыларны да алып барабыз. Шулай ук без һәр презентация үзебез белән каналның төп героен Шаянны алып барабыз. Шаянны балалар бик каты яраталар. Аны күрүгә әле 1-2 класс балалары дөнҗаларын онытып йөгереп килеп кочаклыйлар әле аларны күрсәгез. Сөенәләр шул кадәр 5-не йөре, ансын килеп кайберсе җибәрми дә укытучылар гына алып китәләр. Кайсы районнарда, кайсы мәктәпләрдә булып өлгердегез? Без инде шактый гына мәктәпләрдә булдык. Әлбәттә, үзебезнең Казан шәһәрендәге мәктәпләрдә, Буа районында, Биектауда, Арчада булдык. Һәм әлегә Әле көтелә тагын барасы районнар. Безнең шактый инде планга кертелгән. Тагын нинди районнар көтелә? Әлегә беренче әйтеп куям, Шаллы район түгел, шәһәргә Шаллы шәһәренә чакырып калдылар. Тиздән Шаллы шәһәренә барабыз һәм алга таба булганнарын әлегә сер тотыйк. Барсын да әйтсәк, барса чакыра башлар. Бу димәк, мәктәп балалары, укучылар әлеге канал турында белә дигән сүзме? Яисә алар танышырга гына теләп чакыралармы? Без презентация килгәчтән, презентация башлагачтан мин сорыйм, әйтәм, Шаян ТВ каналы белән танышмысыз дип, кулларыгызны күтәрегез дим. Барлык балалар диярлек кулларын күтәрәләр. Без инде үзебез аптырап калабыз, каналга бер генә ел булды карамастан, безне шул кадәр беләләр, яратып каршы алалар. Әле каналны белү генә түгел, менә нинди тапшырулар турында сорасак та, алар безгә тапшыруны алып барышларына тикшереп карыйбыз, алар алып барышына кадәр әйтеп бирә алалар. Алар үзләренең тәкъдимнәрен җиткерәләрме сезгә? Аларның тагын нинди тапшырулар күрәселәре килә? Алар төрле тәкъдимнәр әйтер, күпчелек очракта балалар инде мультиклар сорыйлар. Менә бу мультикны күрсәтегез әле, зинһар, менә бу мультикны күрсәтегез әле. Без инде әлегә каралган мультикларны әйтәбез. Тиздән бу мультиклар була, теге фикерләрегез өчен рәхмәт. Без буларны уйлашырбыз дип балалар белән сөйләшеп калабыз. Һәм Аннан соң тагын шуны әйтеп китәсе килә, менә нәрсәсе куанычлы, сез бит менә сорадыгыз, беләләрме дип. Алар безне куна каршы, кара каршы дигән кебек төрле шигырьләр язып, Шаян ТВ каналы турында үзләре чыгышлар язып безне каршы алалар. Һәм без инде әлбәттә менә шундый талантлы балаларны күреп, үзебезнең каналыбызда да күрергә шат дип, аларны тагын да канатландырып, үзебезнең каналны карарга җәлеп итеп кайтабыз шундый чаралардан. Сайт буенча сез баш белгеч, сайтның җитәкчесе, сайтның эшчәнлеге нәрсәдән гыйбарәт? Аннан нәрсәләр алып була, нәрсәләр белән танышып була, яисә анда аралашу мөмкинлеге дә бармы? Безнең сайтта Шаян ТВ каналы турында барлык мәгълүмат та бар. Әлбәттә, аны онлайн режимда карап була. Безнең сайт аша дөньяның теләсә кайсы пешмаганда дип әйтик инде. Һәм кызыклы гына сәхифәләр, без анда укучылар өчен, әни дусларыбыз өчен төрле фактлар язабыз. Киләчәктә инде менә безнең 7 көн рубрикасы тиздән эшли башлаячак. Каналыбызның эшке дөньясы белән таныштырасыбыз килә, менә алып баручылар белән, хезмәткәрләр белән, алар белән әңгәмәләр эшләргә планлаштырыла инде. Шаян ТВ сайтыннан барлык мәгълүмат та менә нинди мәктәпләрдә очрашулар узган, бөтен кызыклы яңалыкларны, дөнья яңалыкларын, Шаян ТВ дөньясы яңалыкларын белеп була. Шаян ТВның инде үз архивы бармы? Анда бүтән тапшырулар бит инде бүген күрсәтелде, иртәгә ул бит кабатланып күрсәтелмәскә дә мөмкин, аларны күреп буламы? Әлбәттә, безнең бар шулай ук сайтта видео кәрәс, архив дип әйтәбез инде. Шуннан кирип, һәр кем үзенең яраткан тапшыруын кабатлап карый ала. Әле безнең архив сайтта гына сакламый, безнең шулай ук YouTube канал бар. YouTube каналда теге тапшыруын карагач җитмәсәгез, иркенләп кирип YouTube каналда теләгән кеше теләгән тапшыруын карый ала. Һәм шулай ук әйтеп китәсе килә, сайт белән социаль челтәрләр белән сөйгәчтән бездә бик күп бәйгеләр үтә. Шулай ук ул бәйгеләр белән безнең социаль челтәрләрдә һәм шулай ук сайтта һәм YouTube каналларында иркенләп танышырга мөмкин. Чөнки һәр яңа ел алды, яңа ел алдыннан Шаян ТВ каналы балаларны сөйдеп бүләкләр таратачак. Һәм шуңа безнең социаль челтәрләрдә булган бәйгеләр уртын күзәтеп торсалар иде. Димәк, берегез дә читтә калмагыз, мөхтәрәм тамашачылар. Шаян ТВны кара, булырсың син иң шәп бала. Бик зур рәхмәт сезгә, мөхтәрәм кунакларыбыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Эшегездә уңышлар теләп калабыз. Үзегезгә бик зур рәхмәт чакыруыгызга. Сау булыгыз. Бездә кунакта Шаяннар иде. Тапшыруыбызны дәвам итеп, һава торышы мәгълүматы белән танышыйк. Хәерле иртә, хөрмәтле телевизор караучылар. Манзара тапшыруы үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Яндекс погода мәгълүматы буенча бүген көньяк көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда алмашынучан булытлы һава. 3 градуска кадәр суык. Республикабызда һава шартлары әллә ни үзгәрми, урыны белән бераз кар һәм карлы яңгыр явачак. Төньяк көнчыгышта уртача температура 0 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Мензелевскида урыны белән кыска вакытлы кар яву көтелә. Циклон тәэсирендә бу көннәрдә булытлы һәм явым-төшемле булачак дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта температура үзгәрми диярлек. Җил көнбатыштан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә булытлы һәм яңгырлы булачак. Температура шулай ук
үзгәрешсез саклана. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта урыны белән кар явы көтелә. Кояш нуры бар кешегә дә бер төрле төшә диләр, шуңа күрә һәр көнебезне якты һәм файдалы итеп үткәрик. Баш калабыз Казанда кар явачак, 2 градуска кадәр җылы. Көньяк батыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы терекөмеш баганасының 753 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 93%. Җирнең магнит кары тыныч. Бүгенгә менә шулар, сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз. Галимнәр хатын-кызларның озын гомерле булу сырын ачыклаган алды. Шулай шул нишләптер сез озак яшисез? Сәбәбе юмор хисле булуда икән. Әлеге гипотеза фактлар белән дә расланган. Тикшеренүдә 53 мең гүзәл зат катнашканлыгы билгеле. Нәтиҗәдә шаян сүзле ханымнарның йөрәк кан тамырлары авыруларыннан 74%-ка кимрәк авыру ачыкланган. Демәк, ул юмор хисле булу иратларга гомумән тәэсир итми. Файдалы түгел булып чыгабыдыр инде бәлки. Элек белгечләр озын гомерле булуның сире зур матур гаиләдә яшәү дигән иде. Күп аралашу кешегә уңай тәэсир итә. Аралашырга яратучыларның озак гомер итүе дә шуның белән бәйле дип карала. Моны Экстерск университеты галимнәре ачыклаган. Киләсе видеоязмабызның герое 100 яшьлек Әминә Пахайрнасова. Аерылып алыр еракка, киттелер киң булганнан, иркәүтен ителе. Әминә Хәйрнасовага 100 яшь. Безнең ул сугыш чорының ялкынлы маршларын җырлап каршы алды. Без аңа бик озак, күзләр генә тимәсен дип сокланып карап тордык. Әле күңеле көр, хәтере яхшы Әминә бинең. Пырхывай заводта эшләдем, бик нык эшләдем мин. Анда мин бөтен ирләрне алыштыра идем. Ирләр эшли алмаганнарны эшли идем. Пурх тутыра торган яшекне эшли торган станокта эшләдем. Анда әле ирләрдә эшләми иде. Башым бөтенсендә эшләдем. Никадәр анда станок бар, басында эшләдем. Аның яшьлеге дәһшәтле Бөек Ватан сугышы елларына туры килә. Җиңүнең 75-нче язын каршы алырга әзерләнгәндә шул вакыттагы күргәннәр искә төшә. Стратегик мөһим объектта дары заводында көнне-төнгә ялгап эшләгән чаклар. Әминә апа бу заводка үзенең 40 ел гомерен багышлый. Аннан соң 3нче икмәк пешерү заводында эшли, компрессорлар заводында эшләп лаеклы ялга чыга. Хезмәт ветераны дигән мактаулы исемгә лаек. Бик күп медальләр белән бүләкләнә. 100 яше тулган көнне Россия президенты Владимир Путин котлавын ала. Әти безнең иртә үлде. Безнең әти 9 яшькә кечерәк иде әнидән. Әни бик яратышлар иде. Әни кияүгә чыкканда кечерәк яшькә чыгам диде. Нигә шулай? Ну, ирләр иртә үлә алар. Шуның өчен бергә картлыкны. Ну, әти безнең әтинең гомере кыска булды. 45 яшендә аварияга эләкте дә үлде. Кияүгә чыкмады. Үз йорты менә әни агач йортта яши. Үзенең агач йортында. Менә апа туганда шул йортны әмәйттереп тизегәннәр иде бу йортны. Әни абойда монда ясатмый. Менә шул сулыш шалырга бирә йорт инде әнигә. Тумышы белән Питереч районы Күн авылыннан Әминә апа, атасы Сәйфетдин шул авылның имамы була. Әминә Хәйрнасова күренекле революционер, журналист Михаил Конов нәселеннән. Кияүгә чыкканнан бирле Нагорный бистәсендә тормыш иптәше Хәбибулла агай белән бергә салган агач йортта яши Әминә апа. Гомере буена киң күңелле, туган җанлы була. 100 яшькә җитүнең сәбәбе дә шулдыр. Бүген ул улы Фәрид һәм килене Фина тәрбиясендә яши. В основном безне әниебез институтка урнаштырды. Бөтенебезне укытты, тырышты инде. Эш баланы аякка бастырды, карадан итте. Без бөтенебез укып, нитеп битердек, тыңладык. Бик дружно тордык инде, нитеп. Бер-беребезне поддерживать итеп. Внимание кирәк инде аңарга да шулай ук ничек балаларга, менә кичкенә балаларга, внукларга ничек внимание бирәбез. Әнигә дә шундый ук внимание инде. Аның янына әзрәк кенә керми торсаң, нитә башлый инде, как балалар кебек. Шулай инде. Хәтере бар, сөйли әле. Хәтере бар, сөйли, ну саташып китә инде, ну алай ук ни түгел, бөтен нәрсәне хәтерли. Бөтен әйберне белә. Үзе урамнарга чыга,
Үзе киіне, үзе жүрі şeyler ясап ішәлі үзе. Аллаға шүкір. Бүгін бишынығы 7 турыны оныкларының балаларын сия Әминә апа. Артта бір ғасырлық ғұмыр узылған. Нәқ жырдағыша алда ғұмыр бардыр барын сағындыра узғаны. Киткәннәрнең исемнәрен мәңгеләштерү ул исәннәрнең кулларында. Бу юнәлештәге эшләр дәвамлы була күрсен. Сулы, бал, зәнҗәбил, бәрәңге, кәбестә, куркума, үсемлек майы, тоз, лимон һәм суган. Сәламәтлек өчен иң файдалы 10 төрле азык исемлеге бу. Аны билгеле алман табибы Франциско Рубин бәян иткән. Кан тамырларын чистартуда имбирнең ярдәмен күрерсез. Ул шулай ук канда холестерин һәм шикәр күләмен киметә. Канны сыйыклый, бөйрәләр эшчәнлеген яхшырта икән. Тулырак алдагы видеоязмада. С, Б1, Б2 витаминнарына, аминокислоталарга, эфир майына, минералларга бай булган имбир аш кайнату системасын яхшырта, диарея эш китүдән яхшы дәва. Йөрәк кан тамырлары системасы өчен бик файдалы. Йөрәк эшчәнлеген, артериаль кан басымын, баш миендә кан әйләнешен яхшырта. Йөрәк мускулын ныгыта. Имбирне көндәлек рационга кертү кан тамырларын чистарта, холестеринны киметә. Шулай ук бактерияларга каршы көрәшә, ялкынсынуны баса. Акыл эшчәнлеге һәм хәтерне яхшырта. Имбир грипп һәм салкын тиюдән дә дәвалый, иммунитетны ныгыта. Табиб фикеренчә, имбир артык авырлыктан котылырга ярдәм итә һәм матдәләр алмашын яхшырта. Шуңа күрә аны чәйгә салырга киңәш итәләр. Имбирнең зыянлы яклары да бар. Аны ашказаны җәрәхәте яки эрозия белән интегүчләргә кулланырга ярамый. Гипертония вакытында яки инсульт кичергәннән соң имбир зыянлы. Имбир чәен тән температурасы күтәрелгәндә эчәргә ярамый. Мондый чәй температураны тагын да арттыра. Файдасын күрегез, сау сәламәт булыгыз. Булгач булсын, имбирдән соң инде тәмле булсын сәхифәсенә күчик. Диетологлар иртән ашалган ризыкның организм өчен мөһим булуын искәртә. Беренчедән, көне буена диярлек энергия аласың. Эшкә сәләтең арта, кәефең яхшы була дип аңлатырга тырышалар. Моңа өстәп, аппетитта контрольгә алына икән. Иң мөһиме иртән ашатып җибәрүчесендә булса, ул икеләтә рәхәттер әле. Иртән бутка ашау дөресрәк булыр. Ул майлы ризык ашыйсы килү теләген бетерә һәм организмны яхшы углеводлар белән байыта. Шикәр күләме дә саклана, иртән ашаган кешенең мәгълүматны истә калдыру сәләте дә көчлерәк икән. Ашларыгыз тәмле, өстәлләрегез мул, түгәрәк булсын. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Без инде һәр вакытта сырникны табада кыймак кебек кыздырып ясыйбыз. Бүген инде без аны мичтә ясарбыз. Аның өчен мин менә шундый кекс формалары алдым. Безгә инде кирәк булачак иремчек, ун, йомырка, чәй содасы, шикәр кымы һәм менә инде суыткычта туңдырып куйган шундый кара җимеш алдым. Кемнең суыткычта нинди җимеше бар, шуны салырга мөмкинчелек бар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Эшебезне инде башлыйбыз. Иң беренче иттереп иремчектән 200 грамм иремчек алабыз. Һәм инде шулай бал кашыгының ышына гына куеп ванилин салабыз. Шунда инде безнең камыр күперткече бар. Аны шулай ук бал кашыкның ышында салып җибәрәбез. 1 кашык ярым шикәр кымы истибез. 1 йомырка ысытабыз. Һәм әйбәтләп болгатабыз. Һәм инде 1-2 кашык ын салып җибәрәбез. Без инде хәзер табаларыбызны, шулай формаларыбызны майлыйбыз. Һәм инде иң соңыннан гына без җимешне истибез. Әз генә тәминчә шулай тызда сибеп җибәрик әле. Һәм инде әзер камырыбызны шулай әкрен генә без формаларга төшерәбез.
Менә инде хәзер 180 градуслы кайнар мичкә 30-35 минутка куябыз. Бисмиллахиррахманиррахим, Аллага тапшырдык. Менә субханалла, машалла, шундый ирелеп, матур гына өскә күтәрелеп менделәр, күперделәр шундый. Менә хөрмәтле тамашачыларым, мичтә пешкән безнең сырникларыбыз әзер булды. Без инде аны табынга шулай каймак белән бирербез. Ашларыгыз тәмле булсын. Ходай Тәгалә сезгә исәнлек, саулык, матур тормышлар насыйп итсен. Шуның белән манзара тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Иртәгә дә безнең белән булыгыз. Иртәгә дә үзебез булырбыз. Габдулла Тукайның исемдә калганнар автобиографик повестінің керешелеше 1909 елның 29 сентябрендә язылып бетә. Габдулла Тукай әдәби музейында 3-нче сәнгать мәктәбе укучыларының эшләреннән торган күргәзмә ачылды. Казан мәдәният институтында 5-нче халыкара илһамият бәйгесенә нәтиҗәләр ясалды. Казан урамнары тарихы белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Язучы Николай Гоголь урамында нинди истәлекле урыннар бар икән? Бүген Таулар көнендә без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Тауга карап тау булып булмый дисәләр дә, койган максатларыбызга ирешеп яшик. 2 сәгать дәвамында сезнең белән манзара тапшыруның иҗат төркеме алып баручылары Ландыш Хусаинова белән Алмаз Гараев иделәр. Киләсе очрашуларга, ягъни иртәгә хәтлек сау булыгыз, хөрмәтлеләребез. Сау булыгыз. Ландыш, рәхмәт. Рәхмәт, Алмаз, үзеңә.